23 fevral vatanını saklаучылар көне. Бүген малайларны ничек тәрбиялиләр? Шын егет һәм ират нинди булырга тиеш? Эфирда таяны нокта тапшыруы студияда Алмаз Афиятов исәнбез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, без бүген дә онлайн режимда эшлибез, әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Барлык иратларны һәм ватан саклаучыларны бәйрәм белән тәбрик итәбез. Ләкин шул ук вакытта кемнәрдер әле бу бәйрәм барлык иратларның бәйрәме түгел дип әйтәләр. Идел, син ничек уйлыйсың? Бәйрәмнең асылы үзгәрмәдеме? Барлык иратларны котлау дөресме бу көнне? Бәйрәмнең исәнмесез беренчедән, исәнмесез Алмаз, исәнмесез Татарстан халкы, татарлар. Бәйрәмнең асылы үзгәрмәде дип уйлыйм. Бәйрәм ватанны саклаучылар, ул әлбәттә инде безнең беренче чиракта иратларны бәйрәм белән котлыйбыз. Минем фикер үзгәрмәгәндер дип уйлыйм. İlyas әфәнде, сез ниндирәк фикердә торасыз? Еллар узу белән бу бәйрәмгә мөнәсәбәт үзгәрмиме? Хәерле кичләр, хөрмәтле монда катнашучылар да, караучылар да. Инде минем уемча бу үзгәрмәстә, инде бу 18нче елдан бирле алсак, кәрвакыт барды һәм барачак та безнең тәрбиядә һәм монарга карашта үзгәрмәстем, чөнки иң беренче чиратта хезмәт белән bu bizne saklаучылар көне дип атыйк, ансыз булмый, илне сакларга кирәк. Шуңа күрә караш минемчә киләчәктә дә үзгәрмәс. Сөмбел, син ничек уйлыйсың? Монда чыннан барлык менә яңа туган малайларны да әлеге бәйрәм белән котларга мөмкинме бүген? Бәйрәм дип без аны бик бәйрәм итәбез дип әйтә алмыйм инде, ләкин ватанны сакларга туры килмәгәе, килмәсен дип үстерәм балаларны. Ватаныбыз Татарстан дип тәрбия итәргә тырышам, алдагысын Алла белә дигәндәй. Тәрбияләү турында да сүз алып барыйк. Бүген ничегрәк тәрбиялиләр икән? Ильяс әфәнде, балаларны бүген дөрес тәрбияләү бармы? Бүген кем тәрбияли гомумән егетләрне, малайларны? Кемдер әйтә, интернет, элегрәк әйтәләр иде, мәсәлән, урам тәрбияли дип. Әти-әниләрне бүген вакытлары юк дип әйтәләр. Менә сезнең фикеренчә, тәрбия ничегрәк җыела һәм кайлардан туплана ул? Минем фикерем буенча һәр вакытта гаилә тәрбияләргә тиеш иң беренче. Чөнки гаиләдән бар нәрсә башлана, аны тудырып, үстереп, һәм нинди үзеңнең тырышың белән күрсәтәсең, шулай бала үсә инде ул. Шуңа күрә гаиләдән башлана. Менә мин шәхсән үземә килсәм дә, инде минем тормыш юлым һәр вакыт тәрбия эшендә булганга, укытучы буларак гомер буе Min evimdə də mənim tərbiyə buldu. Mənim bir malayım, 2 kızım buldu səbəbli. Malayım da yaş vaxtdan armiyaya barasın degan bilan tərbiyələdim. Babam suğuşda bulgan, üzübüz hər bir tuğanımda xizmət etdi. Sin də barıqa deyib istirdim. Həm bir nindi sorauda tutmadı. Allah'a şükür sən sağ xizmət də etib qayıtdı. Həm mənim turmuş yolumda da, işimdə barlıq balalarına da armiyaga barırga xizmətni biriga. Çünki konstitusiya negizində bizning indi aytdik, üzümüzning qo'yilgan burçlarımız da var. Anlatırga yaramıq. Hər bir isen sağ bulgan Irak üzünün ilin saqlarga tiyiş. Şuna görə tərbiyəni biz hər vaqt tap barabız. Mənə min bugün universitetdə su transportu universiteti yetekçisi olarak da yaşlarga anda da tərbiyəni birəbiz biz. Kim terbiyelerge degen sorauga aytam bit. Gaile, mektep, oku yurtlari hem jamgiyat. İnternet terbiyesi, internetda nindi baştan balashakta salgan ayber, baribir ol үзгәртергә mümkinçiligi var. Amma lakin bu indi ide salgan, hem mektepte salgan ilingning maturlugын күрсәтеп terbiyele birgensin iken kemanı konstitusiya negizində xizmətni də itərgə ikənini anlatqanbız ikən, mənim oyumca bu şolay bulurga tiyiş. Гаиләдә дип әйттегез, Ильяс әфәнде, ләкин күп кенә әти-әниләр бит әле беренче чиратта шул армия хезмәтенә үзенең балаларын җибәрергә бик теләп бетерми. Идел, сезнең гаиләдә ничегрәк торды әлеге мәсьәлә? Син үзең дә хезмәт итеп кайттың гомумән, әти-әниләрең сиңа армиягә бар яисә барма дигән киңәшләр, фикерләр әйттеме? Әти-әни мине тәрбияләгәндә, алар гел бала мөстәкыйль булырга, бала ирекле булырга дип тәрбияләп үстерделәр. Һәм мин моңа бик шат. Армияга мин үзем теләп киттем. Мин башта Кремлевский полкка эләгергә бик хыялланып йөргән идем, ләкин анда аерым бер сәбәпләр аркасында эләгеп булмагач, диңгез пехотасында хезмәт итәргә туры килде һәм мин моңа бер дә үкенмим.
Мин үземнекен хезмәт итеп кайттым. Хәзер вакыт бара. Минем энекәшем дә бар, ихтияр исемле. Аңгар менә хәзер 17 яшь. Әкрен генә аны да русча әйткәндә дергать итә башладылар. 18 яшь армиягә китәргә вакыт җитә. Шуңа күрә һәр военкоматка йөри башлады. Аның белән әле соңгы арада очрашып сөйләшеп булмадык. Теләкләре нинди икән, армиягә барырга телим икән, юк микән, моны әлегә әйтә алмыйм. Ләкин армиягә барам дисә, мин абыйсы буларак каршы килмәс идем, чөнки мин үзем дә ул кухняны күреп кайттым һәм бер дә моңа үкенмим. Тәрбиягә килгәндә мин дә Ильяс әфәнде белән килешәм, ул чыннан да гаиләдән башлана, ләкин гаилә дип кенә каласы түгел, әлбәттә дәүләтнең дә монда үз өлеше булырга тиеш. Менә мин мәсәлән Казан шәһәре думасындагы яшь партында әгъза булып торам һәм без дә балаларны, яшүсмерләрне менә шул тәрбияләү, патриотик рухта тәрбияләү темаларына еш сөйләшәбез, очрашабыз һәм авыр подростклар, авыр яшүсмерләрне дә менә тәрбияләү, аларга ниндидер укытучы, наставник бирү мәсьәләләрен дә күтәрәбез. Шулайрак. Сөмбөл, балаларны тәрбияләгәндә нәкъ менә әлеге ирләрне тәрбияләү мәсьәләсенә җитди игътибар бирергә кирәкме? Шул ук армия мәсьәләсендә, ватанны саклау мәсьәләсендә дип әйтик инде. Менә бу эшләрне ничә яшьтән сеңдерә башларга кирәк икән балаларга? Әгәр дә баланың кече яшьтә умырткасы була икән, менә без бит әйтәбез инде, үзенә ышану, әйме? Беспозвонковый булмасын дибез инде, умырткасы теге ныклы булсын дип тәрбияләгән баланың, әлбәттә ана буларак мин армиягә җибәрергә куркам. Төрле очраклар бар. Ана буларак минем йөрәгем моның белән ризалаша алмый. Ләкин әгәр дә бала үз-үзенә, ир-егет үз-үзенә ышана икән, менә Идел әйтә бит, мин үземнең барасым килде дип, мин аңа каршы төшмәячәкмен. Ләкин минем максатым, минем бурычым баланы хезмәт итәргә әзер итеп тәрбияләү. Ягъни бу хезмәт, иң беренче чиратта безнең гаиләнең тәрбия принциплары ул хезмәт, ул спорт һәм ул дин. Әгәр дә кече яшьтә мин буларны салырга өлгерәм икән, бала умырткасыз булмаячак һәм ул теләсә кайсы җирдә, өлкәдә үз урынын табып һәм югалып калмас дип ышанам инде. Сораштыру да бар безнең видеоязма, бергәләп карап үтик әле, аннан дәвам иттерербез. Безнең бит тәрбия гаиләдән килә. Һәр вакытта гаиләдә бит инде әти кеше эштә, акча эшләү белән шөгыльләнә, иртә кич кайта һәм балалар әни тәрбиясендә. Ир атларны тәрбияләр өчен әни кеше генә җитми, әти кеше кирәк. Biz электән дә шигырьләрдә бар бит инде, әти белән бергә утын кистек, әти белән бергә кар көрәдек дип. Хәзерге балалар әти кеше үзе кар көрәргә мөмкин. Бала ана спорт белән шөгыльләнсен дип мәктәпкә йөри бит инде. Бассейнга йөрсен дип чыгарып җибәрәбез дә балаларны. Әти белән эшләргә аларның әти белән утырга вакытлары калмый. Шуңа күрә күбрәк әти кеше утырса, өйрәтсә, менә улым көчле булырга кирәк дип. Шуңа күрә армиягә барудан да җегетләр куркалар, чөнки әни аны әйтәсем килми инде, йомшак иттереп дип. Хатын-кыз бит инде барбер баланы күбрәк иркәли, әти кешегә караганда, шуңа күрә бала иркә булып үсә. Һәм шуңа күрә армиягә барудан да курка дип уйлыйм инде мин. Үзебезнең гимназия тормышыннан чыгып җавап бирим әле. Бездә әле, Аллага шөкер, шактый гына укытучыларыбыз, ир-егетләр, яшь укытучылар да килә, ир-егетләр, һәм алар менә безгә нәкъ менә ир балаларны тәрбияләүдә эшебездә төп таянышыбыз, төп ярдәмчеләребез. Җегет кеше булгач, ул үзенең иленә, ватанына тугры шәхес булып тәрбияләнергә тиеш, үсәргә тиеш, һәм үсеп җиткәч тә шушындый ният, максат белән ират буларак дип әйтик инде, һәм ватанын, һәм гаиләсен саклый ала, саклый белә торган кеше шәхес буларак җитешергә тиеш. Бу безнең тәрбия программаларына да салынган мондый истәлек, һәм ул гомумән безнең стандартларга да салынган тәрбия программасында, һәм ул тәрбия программасы безнең һичшиксез үтәлергә тиешле. Менә монда фикерләрдә яңгырап киткәнчә, Ильяс әфәнде, әти тәрбиясе дигән төшенчәгә игътибар бирделәр. Шуннан да әти тәрбиясе нинди роль уйный икән кеше тормышында? Төрле гаиләләр бар бит, төрле ситуацияләр була. Әти кеше эштә булырга мөмкин, гомумән әтисез гаиләләр бүген бик күп. Менә бу очракта балага әлеге тәрбияне ни рәвешле бирергә икән? Ничек уйлыйсыз? Уйлысы юк, мин инде тормыш юлын узган кеше, балалар тәрбияләгән кеше, ныклар тәрбияләйм хәзерге вакытта. Без авыл балалары, монда уйлатмадан атмаска кирәк. Авыл балалары
Barысы da әлеге вакытта да эшләп үсәләр, әтине се булганнары да, әтисезләре дә, авыл баласы барыбер аерымрак бер төсле була. Чөнки аларга авырлык килеп, авырлык белән үсеп, алар ныграк була. Һәм инде әти тәрбиясе бик һич шиксез. Монда әтинең тәрбиясе бик көчле, малайларга аеруча. Кыз бала ул әтине булай да ярата, аерым булар. Менә малайларга шын мәгънәсендә әти тәрбиясе булса бик әйбәт. Инде син шәхси үзеңнең үрнәгеңдә күрсәтәң. Аның белән бергә булып эшләп, чөнки кайсы вакытта катыракта әйтергә туры килә, нишләп эшләмәдең дип, үзеңнең вакытың булмаганда. Эш инде ул. Эштән соң вакытлар күп. Әти моңа малай кешегә үзенең вакытын аерым бер өлешен тәрбиягә багышларга тиеш. Ул әйтмичә дә була торган. Үзеннән үзе синең кыланмышларыңа, эшеңә карата, халкыңа карата, егет кеше ярып барыбер синең каның анарда, ул тәрбияләнә һәм күчә күбелеше. Шуңа күрә әтисезләр дигәннәре бар, бик күп кешеләрне беләм. Әтисез булса да абыйлары шундай тәрбияле кешеләрдә, тәрбияле булса, тәрбияле кешегә ярып үсәчәк. Тәрбиясез булса инде, тәрбиясез дигән нәрсә әйтәм, инде ниндидер вакытта нәрсәдер югалткан икән. Әмма ләкин әтисез булганнарда әниләр моңа аерым басып ясап, абыйларына ертергә тырышып үстерәләр. Шуңа күрә шәһәр балаларына аерымрак анда инде мөмкинчелек бар. Әйтик, менә бу спортларга кертеп җибәреп, яшьләр оешмасына кертеп җибәреп, иратлар янында үссә, барыбер файдалыгына дип әйтәләсем килә. Дөрестән дә Әмінә киләчәктә армия хезмәтенә барырга теләүчеләр саны артырмы, юкмы? Бу хакта рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тояну нуктасы тапшыруы 23 февральгә багышланган чыгарылыш армия хезмәте гомумән иратларны тәрбияләү турында фикерлашабыз. Монда инде әтинең тәрбиясе дип әйттек. Сөмбел, син ничек уйлыйсың? Менә бүген балаларны инде ничектер барыбер соклап кына, яклап кына үстерәләр дигән фикер яши. Өрмәгән җиргә утыртмыйча, элек бөтен балалар урамда йөрсә, хәзер инде хәтта урамга чыгарырга да куркып торалар әтинләр шул компьютер алдында. Менә булар да үз йогынтысын ясыймы икән баланың, бигрәк тә иратларның шуннан да инде менә бу хисләрендә һәм гомумән әлеге ватанпәрвәрлек хисләрендә дип әйтик. Әлбәттә, менә Ильяс әфәнде әйтте инде, ул әти шулай тиеш, булай тиеш дип әйме. Ләкин чын мәгънәсендә ират ул мал табучы һәм ул балалар белән эштән кайткач, арып кайткач, аның вакыты да калмый, теләге дә калмый. Балалар белән уйнарга да кәеф кирәк бит әле аңа. Сүздә юк, балага ата вакыт айырып айырырга тиеш дә, ләкин мин нәрсә дип әйтәм, безнең әтибез мәсәлән читтә эшли, ул балаларны сирәк күрә, ләкин миндә 3 малай. Миңа әти һәм әни булырга да туры килә. Кай вакытта үбеп кочаклап та, кай вакыт каты булырга туры килә. Һәм бу күпчелек замана әниләренә кагыла. Чөнки әти ул гомер-гомергә мал табучы. Балалар тәрбияләү ул әни өстендә. Мин үземә килгәндә, ничек балаларда бу ирлек чын ир булып үссеннәр өчен, мин хәтта тренерларны сайлаганда да, мәсәлән, яисә ниндә булса түгәрәккә йөргәндә дә, кем икән дип укытучыларына игътибар итәм иң беренче чиратта. Мәсәлән, хоккейга йөртә башладым, чөнки анда спорт буларак кына түгел, тренерның дисциплинасы ошый миңа, ират тәрбиясе тагы бер. Мисал өчен бассейнга йөриләр, анда ират тренер. Менә кулымда ничек нәрсә бар, шуннан ничек дип әйтим соң инде, дөрес файдаланырга тырышам. Иратлар даирәсенә, чын иратлар булып үсеннәр өчен менә шундый даирәгә балаларны мәҗбүриләп кертергә тырышам дип әйтим инде. Аннан соң тагы берсе, шәһәр балалары, авыл балалары сүздә юк аерылалар, әйме. Мин мәсәлән балаларым белән махсус үзебез шикелле тәрбия бирә алыр өчен авылга күчендем. Ничә ел шәһәрдә яшәгәннән соң, ничә ел шәһәрдә эшләгәннән соң, мин балаларым белән үзем туган авылга күчендем. Чөнки балалар, Ильяс әфәнде дөрес әйтте ул, алар мәҗбүри эш белеп үсәләр, кар көрәп үсәләр, алар бакчага су сибеп үсәләр. Әмма шуны әйтәсем килә, хәзерге балалар безнең шикелле, без үскәндәге шикелле күз карашына курка торган балалар түгел. Аларны мәҗбүр итү мөмкин түгел дәрәҗәсендә. Мәҗбүр итеп булмый хәзерге балаларны. Алар каршы да дәшәләр, алар синең күз карашыңнан да курыкмыйлар.
алар теге альфа поколение альфа диләр бит инде. Алар менә шундыйрак, алар икенче төрлерәк. Аларга безне тәрбияләп үстергән тәрбия ысуллары бик килешеп бетми. Ләкин әгәр дә балага аңлатсаң, бу ни өчен кирәк? Синең өчен спорт нәрсәгә кирәк? Синең эшләп үсүең нәрсәгә кирәк? Синең телефонда һәм планшетта, интернетта утыруың ул нәрсәгә зыянлы икәнен көннән-көн, адым-адым аңлаткан очракта гына бәлки без шәхесләр җитештерә алырбыз. Ватанны саклардай, телен, милләтен, динен яклардай, ватанын яклардай егетләр үстерә алырбыз бәлки. Менә армия хезмәтенә барырда әле Идел кебек мәсәлән, үзе теләп барган егетләрне үстерү өчен нәрсә эшләргә кирәк икән. Безнең йолдызлы парыбызның малае шулай Гайрат Закиров, ул да булса Рөстәм Закиров халык артисты һәм Люция Мусиянең улы барып кайта, аның фикерен дә тыңлап үтик әле. Мин армия сафларына үз теләгем белән киттем. 3нче курста пандемия башланган вакытта мин уйладым, иң уңайлы вакыт барырга хезмәт итәргә. Киттем военкоматка, срочканы отменять итеп, миңа назначить иттеләр поликлиникага барырга. Һәм яздылар 19 китәргә. Әти-әниләр шаккатты инде минем хезмәт итәргә баруыма. Әти риза булмады, чөнки укып бетерергә диде. Мин барыбер үземнең теләгем белән киттем. Хезмәт итәргә, бик ошады хезмәт итәргә. Иң бәхетле мизгел 9 майда Кызыл мәйданда выступать итү. Шул безнең верховный главнокомандующий янында бик зур опытны мин аннан алдым. Менә бит әтиләр барыбер ничектер балаларына икенче төр мөнәсәбәттә тора. Идел, син хәзер үзең дә әти булгач, караш үзгәрдеме синең? Менә балага карата, тәрбиягә карата дип әйтик. Һәм үзеңнең инде әти-әниең белән мөнәсәбәтләрне һәм шул ук тәрбия мәсьәләләрен чагыштырсаң, әгәр дә. Без вакыт үзгәрде дидек, менә Сөмбел дә әйтеп китте, хәзер яңа буын һәм аларны башка төрлерәк тәрбиялиләр дип. Менә син үз мисалыңда күрәсеңме бу үзгәрешләрне? Армия турында да biraz әйтеп узыйм. Менә Рөстәм абый Закиров та шуннан да ул армияга киткәч концертларда еш очрашырга туры килде. Бик борчылайды. Менә малайны җибәрдем, син дә бит хезмәт итеп кайтаң, ни хәл дип сораша иде миннән. Ул беренче ярты елда гына менә әти-әни борчылып тора баласы өчен. Армиядә менә ничек хезмәт итә икән ул, исән сау микән дип. Ярты ел узгач инде ул теге бала күнеккәч иркенрәк тотасың. Һәм ул һәрбер әтигә дә ниндидер горурлык хисе бирә бит. Менә минем әти дә бик горурланып коллегаларына да сөйләгән иде, малай менә Кызыл мәйданда парадта катнашты дип. Менә без Рөстәм абыйның улында күрәбез парадта катнашкан. Ул каяләгәсең шуннан да тора. Армиядә менә кайбер кеше бит теге ерак түгел җиргә китә дә хезмәтен подвалда үткәрә дип әйтик инде. Ә без менә шуннан да автоматтан да аттык, парадта да катнаштык. Шуңа күрә без мактанып һәм горурланып сөйлибез. Һәм без рәхәт мизгелләр белән истә алабыз армиядагы вакытны. Хәзер минем үземнең дә улым туды. Ул әле андый бик зур түгел, яшь ярым гына аңгыр, ләкин шулай да без аны тәрбиялибез инде. Гомумән баланы бит инде ана карынында ук тәрбияли башларга кирәк. Бассейнга да кирен генә йөртәбез менә. Минем 18 яшь тулганчы белмим, илдә нәрсәләр булып бетер, бәлки гомумән менә бу армиядә хезмәт итүне контрактка калдырырлармы, армияга җибәрү мәсьәләсе ничегрәк булыр. Һәрбер ират әти булгач, ул әлбәттә өстәмә җаваплылык үз өстенә ала. Ул бит инде менә шуннан да әйтеп тә узды, мал табучы һәм күп очракта тәрбияләү хатын-кыз җилкәсенә төшеп кала. Ират менә Сөмбел дә әйтеп узды, вакыты да, кәефе дә булмаска мөмкин, эштән кайткач бала белән утырырга. Һәм минем дә шулай ук бездә үзебездә авылда тәрбияләнгәч, хезмәт сөеп тәрбияләнгәч, балабызны хезмәт сөючән булып үстерергә тырышабыз. Видеозма карап алыйк әле тагын берне, аны дәвам иттерербез. Барлык ил буенча әйтә алмыйм, үзебез эшләгән районда, үзебезнең төбәктә дип әйтәсе килә, авыл җирлегендә егетләргә тәрбия бирү дөрестер дип саныйм. Чөнки инде никадәр генә элекке заманны сагынсак та, бүгенге көндә дә егетләргә хәрби тәрбия бирүдә менә Юнармый проекты бит инде хайраңна үсеш алды безнең. Һәм инде район военкоматлары хезмәткәрләре белән эшләү бик шундый тыгыз мөнәсәбәттә бара. Һәм мәктәптәге инде үзенең тәрбиясе дә, хәрби тәрбиядә бу инде
үзенең эшен эшләр, киләчәктә уңай нәтиҗә бирер дип өметләнәбез. Мондай сәбәпләр bir гаиләгә генә дә кайтып калмыйдыр инде миңа калса. Чөнки җәмгыятьтә шул ук мәсәлән без тәрбия һәм белем бирә торган мәктәп системасы да һәрхәлдә гаилә системасы да алар барысы да бер бөтен булып эшләгән вакытта гына һәм бер бөтен кулай булып, җитеш булып эшләгән вакытта гына малайларны лаеклы итеп, кызларны лаеклы итеп тәрбияләргә буладыр дип саныйм мин. Ир егет буларак тәрбияләүдә дөрестән дә бәлки ата тәрбиясе күбрәк булырга тиештер. Чөнки элек-электән борынгыдан килгән шушындый безнең ул табигать кануны дип әйтергә кирәктер инде. Ир егет ул ил башлыгы, ул ил тоткасы, ул гаилә тоткасы һәм шул ук вакытта әйтергә кирәк күпмедер күләмдә үзе дә бит әле тәрбияче булырга тиеш. Әйе, шундый кызыклы гына фикерләр. Ильяс әфәнде, менә армия дәрәҗәсен арттыру турында сөйләшәбез. Һәм рәсми мәгълүматлар буенча да шундый илдә соңгы елларда армиядан кошып йөрүчеләр саны да 20%-ка кимегән. Һәм бу сөендерә әлбәттә. Күрсәткечләр арта, димәк кеше үзе теләп һәм армиядан кошмыйча йөри. Ләкин бер ара вакыт булып алды бит. Инде армиянең дәрәҗәсе ничектер югары булмады һәм күбесе инде шул армияга бармау өчен барысын да эшләде дип әйтерлек. Менә яңадан дәрәҗә кайтсын һәм чыннан да армия бүген инде бары тик 1 ел вакыт уздыру гына түгел, чыннан да иратны тәрбияләп, ниндидер яңа басышка күтәрсен өчен сезнеңчә ниндирәк юнәлеш буенча эш алып барырга кирәк? Менә инде үзегез әйттегез, безнең бүгенге көндә менә мәгълүматларга караганда, һәм инде хезмәт итеп кайтучыларга караганда, кемнәр хезмәт белән бәйләнештә булганнарга караганда, армиядә тәртип яхшырды, һәм бүгенге хезмәт итүче солдатларга карата мөнәсәбәт яхшырды. Элек дидавстудыйбыз иде, чөнки бер арасыннан да бик пычраклык күбәйгән иде. Ашатуда ягыннан да, кыйнау ягыннан да дип әйттек. Бар яктан начар иде. Бүгенге көндә безнең инде хезмәт итәргә бик мөмкинчелекләр туды. Аннары бит инде карасагыз, менә без 2 ел хезмәт иткән кешеләр белән бүген башка, аерым бөтенләй башка. Әмма ләкин бүген ышаныбрак баралар. Әтиәниләр дә ышаныбрак җибәрә. Тәртип бар, балаларны контрольдә тотып була, кирәк җиргә мөрәҗәгать итеп була, балалар белән элемтәдә торалар. Бу ягыда әйбәт. Инде аннары излексезлек дигән әйбер бар бит менә безнең бөтен чаралар да, мәктәптә дә, уку йортларында да, җәмгыятьтә дә бүгенге көндә излексез бу хәрби тәрбия дә бара. Мондый тәрбия чаралары да бик катты бара. Чөнки безнең җәмгыятебездә инде тотырыклыга әйләнде дисәк дөрес. Бу барысы да киләчәктә инде ышаныч тудыра. Бәлки менә әйтеп уздылар, бәлки инде киләчәктә күбрәк инде контракт нигезендә генә кирәге булыр. Чөнки цифровизация бара бүгенге көндә күп автоматлаштырган әйтек техникаларда бик инде чавып та ергәрамый. 80 минем фикерем буенча бар иратта күпмедер дәрәҗәдә менә бу барырга тиеш. Иң ират өчен яшь вакытта иң зур мәктәп, иң яхшы мәктәп мин армияны саныйм. Идел, синең фикерең кыскача гына, безнең вакыт күп калмады. Менә хәзер шикләнеп торучылар, бәлки армияга барыргамы юк дип уйлаучыларга синнән кыскача гына киңәш тәкъдим. Шикләнеп торырга кирәкми, чөнки армиядә дә анда бит менә һәр 1 елга гына калды ул, анда бит 1 елда да 80-нче, 2000-нче, 90-нчы еллардагы теге егетләр түгел, җәмгыять үзгәрә бара. Армиядә дә менә ярты ел хезмәт иткән егетләр дә шундый ук гади егетләр, алар да интернет күреп үскән, алар да шундый ук без бер җәмгыятьтә тәрбияләнгән, шуңа күрә монда куркырга кирәкми, ниндидер теге дидавщина бар дип. Һәм гомумән ират үзе өчен җавап тота алса, иратлар компаниясында сөйләшә алса, уртак тел тапса, монда куркып торырга кирәкми, монда бер нәрсәдән дә. Сөмбел, нәтиҗә ясап әйтсәк, бүген ватанның лаеклы ир-егетләрен тәрбияләүдә нәрсә таяныктасы булып тора? Әйткәнемчә, ул дин, ул хезмәт һәм ул спорт. Шушы 3 ноктага таянсак, иншалла без җәмгыятебезне, безне, хатын-кызларны, әниләрен, апаларын һәм ватанны саклаучы егетләр тәрбияләй алырбыз дип уйлыйм. Дөрестән дә барыгызга да бик зур рәхмәт безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен. Барлык ир-егетләрне әлеге бәйрәм белән котлап калабыз.
Безнең илдә һәр ир-атта ватанны саклаучы буларак кабул ителә. Тормышлар тыныч булып, инде армиядә хезмәт иткәннәр исән-сау әйләнеп кайтсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.